Әле генә яңгыраган моңа хәзер тагын җавап әзерләрмен, әйтермен. Кызларның һәрбер әйткән сүзенә килешәм дип әйтеп булмаса да, кайбер сүзләр белән килешәм. Ни өчен дигәндә, менә әйтик, кызларга басым ясалган диде Рәйсән, әйме? Монда шулай ук мәктәптә бәлки гомумән гаилә мәктәбе булырга тиештер. Егетләргә дә аңлатырга ир-атның вазифаларын, әтинең вазифаларын монда хатын-кызга гына йөкләп калдырып булмый, әлбәттә. Аллах Тәгалә кулында. Шулай ук бик дөрес. Борынгыдан килгән әйтем бар, никах сәгате сукмагандыр әле дип, никах сәгате үзе суга булды, бәйме? Һәм тәрбиягә килгәндә Гөлзар әйтте бит, нәйме? Син әйттең, ул үзе ашарга да пешерә белмиләр, җыештыра да белмиләр дип, бәйме? Анысы бездән, үзебездән тора, әти-әнидән тора. Без биргән тәрбия. Менә ни өчен бала алып кайту теләге кими? Чөнки минем фикеремчә бик күп үзебез өчен яшәп карыйк әле диючеләр заманча тормышта, әйме? Мин моңа гел шаккатам һәм театрыбызда да яшь кызларга гел әйтә киләм. Менә без кияүгә чыгабыз һәм беразна үзебез өчен яшәп карыйбыз әле дип. Син үзең өчен яшәдең менә шушы 20-25 елыңны. Әгәр дә син гаилә корырга әзер икән, ир хатыны булырга әзер икән, димәк син әни булырга да әзер булырга тиеш. Менә монда шулай ук фикер яңгырады, ничә яшьтә әни булырга әзер хатын-кыз дип. Иң элек гаилә корырга әзер булу. Гаилә ул ир белән хатынга түгел, ул әлбәттә гаилә ир, хатын, бала һәм тагын да яхшырак балалар. Менә шул үзебез өчен яшәп карыйк әле дигән әйбер, менә шундый статистика китерәдер дип уйлыйм.